шарында төрле-төрле милләтләр туып яши башлаганнар. Аларның хәлләре төрле-төрле, аларның язмышлары төрле-төрле хәлләргә дучар булып беткән. Кайберләре бик тиз үлеп беткәннәр. Кайберләре бер-берсен буйсындырырга тырышып, дошманлашып беткәннәр. Арада шундыйлары да булган, берләшеп, бер бөтен булып яши башлаганнар. Шулай итеп, төрле-төрле хәлләргә дучар булып, картаеп, кайберләре үлемсезгә әйләнеп, хәзерге көнгә чаклы аксакаллар булып яшәп яталар, ди. Сез беләсез. Алар арасында горур, акыллы, зирәк татар бабай да бар икән. Сез беләсезме, дусларым, минем ул һәм кызларым, минем башлар ниләр генә күрмәде, мине бетерергә дә маташтылар, төрлечә буйсындырырга тырышып, имгәтеп тә бетерделәр. Бирегә минем язмышыма битараф булмаучылар җыелгандыр. Мин сезгә шуны әйтергә ашыгам. Мин ныклап тереләчәкмен, мин көчле булачакмын һәм үлемсезгә әйләнәчәкмен. Шул вакытта кечкенә балалар минем яныма килеп, башка телдә бер сүз дә катыштырмыйча, челтерәп аккан чистә чишмә суда итеп, әкият яки шигырь сөйләсәләр. Мин әле бераз хәлсез, ләкин тыңларга әзер. Газиз туган теленә битараф булмаучылар, килегез, бирегә җыелыгыз! Бер әкият сөйләгәндә, бер малай тантана дигән сүзне онытып җибәргән дә, Торжество. Дип әйтүе булган, бабайның тагын хәле начарланып киткән. Бабай бик карт булса да, аның хәтере дә яхшы икән, акылы да бик яхшы икән. Аның янына балалар килеп, матур-матур әкиятләр, шигырьләр сөйлиләр икән. Татарстан җирендә яшәгәч, без дә татарча белергә тиеш, дип тырышып өйрәндем. Татар бабайны терелтергә минем дә ярдәм итәсем килә. Рөхсәт бирегезче, мин сезгә татарча шигырь сөйлим. Рөхсәт. Рөхсәт. Бирегезче. Сөйли башла. Йомшак, нәни песи күрсәк, сокланабыз, сепибез. Эй, песикәй, дия-дия, һич арытып туймыйбыз. Әниләр дә балалары, и сабыем дип сөя. Һәркем күреп яратканын, и сузып, и сузып та, дип сузып куя. Ә Тукай телне дә күргәч, и туган тел дип башлап, и матур тел дип тә куйган, яратуын исбатлап. Тукай күргәч, димәк, без дә сәләтледер күрергә, күңел күзен ныграк ачып, кирәктер күзәтергә. Ә без нишлибез? Әйтегез, ниш, без нишлибез? Без бит Тукай балалары, Тукай оныклары. Җавап бирегез. Шулаймы? Ишетмим, шулаймы? Шулай. Ә без нишли алабыз соң? Ничек коткарыйк татар телен? Сез гаҗәпләнсәгез, бик хәйләкәр. Җаныгызны саклар өчен бик шәп хәйлә уйлап таптыгыз. Туган телебезне сакларда бер хәйлә уйлап таптыгыз. Йә, йә, ә син сонысы нәрсә әйтә? Бик начар гадәт диярмен. Ансы шулай. Ә татар телен саклар турында нинди өлеш кертерсең? Без уйлап таптык, без уйлап таптык, без уйлап таптык. Менә нәрсә. Су анасы балаларның өй тәрәзәләренә килеп, кайсы өй эчендә татарча сөйләшмәгәннәрен, шуларның исләренә төшереп, тәрәзәләренә шакып йөри. Ә сез, шүрәлеләр, кем дә кем үзенең татар телен хөрмәт итми икән, башка телдә сөйләшә икән, сез шуларны килеп кети-кети иттереп кытыклап торырсыз. Чишмәсен татар җирендә бәреп чыкты өр-яңадан Тукай чишмәсе. Булды инде, булды гаепләр, ак шүрәле булмады, сукыр булган җырлап килдек, бер арбада шул бер җырларны. Түбәтәйле гади итеп, син менесе Габдулла, Габдулла Тукай дигә күңелгә ак нур тула. Каян алдың ятим Тукай шушы хәтле нурларны, бик яшьли белми киттең син дан мәртәбә зурлауны. Туган телеңне онытма, ди миңа әби һаман. Зур үскәч тә, картайгач та, онытмам, һич онытмам. Тел яшәсә, халкым яшәр, милләт тә яшәр әле. Үземнең балаларым да әни дип дәшәр әле. Тукай түбәтәем. Белем алган мәктәбемдә татар телен яратам. Аны бик тә яратканга бишлеләргә тырышам. Туган тел кабинетында бөек Тукай портреты стенада эленеп тора. Дәресләрдә каршы ала, елмаеп озатып кала. Башында бәрхет түбәтәй. А шагыйрь Тукайга карап, еш уйланам, моңаям. Нинди яшь булган ул дим, иҗатына сокланам. Башында бәрхет түбәтәй, йөзенә килешеп тора. Милли баш киеме кию хәзер дә бик модада. Дулкынлы кара чәчен түбәтәе каплаган. Егетләрчә матурлыгы юк, һич тә югалмаган. Бәрхет түбәтәен киеп, күп әсәрләр язган. Шигырь, әкият мәсьәләре бай мирас булып калган. Татар милләте дип янган, туган телне данлаган. Шуңа күрә бәрхет түбәтәен, минемчә, гел салмаган. Минем Минем кадерле телем. И кадерле туган телем. Сөйләшергә өйрәттең. Үсә төшкәч, белем бирдең. Күңелгә иман иңдердең. Балачактан тел ачылгач, әкиятләр өйрәттең. Бишек җырларын көйләп, шигырьләр дә сөйләттең. Әткәм, әнкәм өйрәткән бит, шуңа яратам инде. Горурланам телем белән, мәңге онытмам сине. Бөек шагыйребез Габдулла Тукай җыйды. Кичә дә әйткән идем. Менә бергә җыелган халык кына көчле була һәм аның белән башка халыклар санлашалар. Ләкин безгә бергә җыелу гына миңа калса җитми, чөнки без беренче телебезне, динебезне, рухыбызның ныклыгын сакларга тиеш. Әйтәләр бит, рухы төшкән җайдакның аты чапмый диләр. Ә безгә киләчәктә менә шул иярдә калыр өчен, кеше арасында дәрәҗәбез булсын өчен, безнең телебезне үстерергә, гореф-гадәтләребезне яңартырга һәм рәхәтләнеп үзебезнең ана телендә сөйләшергә кирәк, шулай бит? Сән, Тукай энем, орып бирдең юк-бар түрәне. Заманасы өчен биеклеген хәзер дә мин әле күрәмен. Кисекбашлар, шүрәлеләр сине таныттылар шушы җиһанга. Сабый чакта белгән туган телең иң якыны һаман да җанга. Кабат-кабат укыйм шигырьләрең. Күпме акыл, күпме тирәнлек. Бу дөньяны аңлар өчен, Тукай, сине белү бик тә кирәктер. Матур бәбием. Иренен буйый әнием, битенә дә он сөртә. Шулай итеп матурлангач, өйдән эшенә китә. Әнием болай да матур, нигәдер шулай итә. Әтием дә аны сөеп, матурым диеп йөртә. Мин дә матурланыйм диеп, көзге алдына утырдым. Рәхәтләнеп бер бизәндем, идәнне онга тутырдым. Иреннәремне буядым, битләрне, колакларны, муенга бер май сыладым, кызарттым яңакларны. Әбием килеп чыккан иде, куркып артка утырды. Алмалары чәчелделәр, бар идәнне тутырды. Хәтта песи танымады, чыгып качты мырылдап. Ишегалдына чыккан идем, Акбай өрә ырылдап. Җен кызы булгансың тәмам, тиргәп алды әбием. Битең-кулың чиста булса, син бик матур бәбием. Ятим, мескен булган диеп, гел әйтәләр шагыйрь турында. Бөек булган диеп, яшь чагында язылган да. Балкыган ул якты маяк булып. Шагыйрь Тукай мескен булмаган, Әйткән сүзен уктай төбәгән ул, Туры аткан, читкә бормаган. Татар халкы аны һәрвакытта Туры Тукай диеп зурлаган. Туры Тукай, моңлы Тукай булган, Биек булган, боек булмаган. Горур данын йөрткән Тукайга без Батыр сүзен куйыйк янәшә. Күңелләрдә моңлы бер җыр булып, Мәңге яшә, Тукай, мең яшә! Туган телнең тәмен бала чактан Әнкәм миңа җайлап сеңдергән. Татарлыгың белән горурлан дип, Калфагымны башка кидергән. Милләтемнең шушы горур таҗын Башларымда йөртәм бүген дә. Сөбханаллаһ диеп соклансалар, Канат үсә ике иңемдә. Сөйләшсәм дә төрле телләрдә мин, Әнкәм телен һич тә онытмам. Туган телем, назлы гөлемнең мин Тамырларын мәңге корытмам. Балаларыма да җиткерермен Әткәм, әнкәемнең мирасын. Кая барсам, газиз туган телем Булыр минем тугры юлдашым. Барам Казаныма, Тукай урамыннан үтәргә. Сиңа килеп һәйкәл, һәйкәлеңә басып, шигырьләрне укып үтәргә. Рәхмәт хисе белән монда киләм, кабат-кабат инде урадым. Күңелләргә апрель җиле кебек җылы биреп тора урамың. Киткән шагыйрьләр дә онытыла, Тукай шикеллеләр булмаса. Күңел биреп язган шигырьләрен укучылар әгәр булмаса. Язмышыңны уйлыйм сиңа килгәч, шигыреңне укыйм яратып. Монда килеп халкың башын ия, иҗатыңны сөя җан атып. Бөтен халык сине хөрмәт итә, ышан халкың әйткән сүзенә. Бөек шагыйрь бит син татарларның, бастың һәйкәл булып үзеңә.